Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Соңгы вакытта телевидениеда, интернетта, шулай ук инде башка массый күләм чараларда күп хатынлылык турында сүз йөри. Буның сәбәбе Дәүләт Думасына шундый бер тәкъдим ясалды. Күп хатынлылыкны рәсмиләштерергә. Ягъни рәсми рәвештә законлы гариза белән бөтен шаһадәтнамәләр биреп инде ир кешегә күп хатын алуны рөхсәт итәргә. Әлбәттә бу бик бәхәсле мәсьәлә. Кирәкме, кирәк түгелме, бездә бу актуальмы, юкмы? Аның турында әллә күпме озак сөйләшергә була. Ләкин күп хатынлылык ул һавадан төшкән әйбер түгел. Моның нигезе бармы гомумән? Бу хасмы мәсәлән ирләргә, хатын-кызлар моны кабул итә аламы? Менә шуның турында әзрәк сөйләшеп алыйк әле. Күп хатынлылык дигәч, безнең күз алдыбызга килеп баса гарәпләр. Гарәпләрнең байлары, шейхлар, чүл, дияләр күз алдыбызда шушы. Һәм дә инде Белое солнце пустыни дигән кино килеп баса. Анда бер ир кеше аның артыннан ияреп йөргән, кара киемгә киелгән, хатыннары тезелеп киткән. Менә шундый күз аллау безнең хәзерге вакытта. Әмма бер 100 елга гына кире кайтсак, үзебезнең татар тарихына. Бу андый ук гаҗәп әйбер булмаган. Әгәр дә игътибар итсәгез, Женитьба Бальзаминова дигән бер кино бар. Ул бик кызык кино бер караганда. Әгәр дә караучы хәтерләүче кеше булса инде. Анда менә шушы бер яшь җигет бүленә. Ала алмый. Бер хатынны сайларгамы, монсын сайларгамы, ике арасында йөри. Берсе матур, берсе бай. Шуннан соң әнисенә кайтып әйтә. Әни ди, мин аларның икесенә дә иләнәм ди. Әнисе әйтә, шушы улына, упаси бог, сынок, ты же не татарин ди. Ягъни, менә шушы сүз күреп торабыз татар халкы арасында күп хатынлылыкның булганын һәм таралганын күрсәтә. Ул гына түгел, безнең менә Мухлиса Буби дигән бик күренекле галимәбез бар, шундый бер шәхесебез бар. Ул инде казый була. Бу ислам тарихында бердән-бер булган хәл хатын-кызның казый булуы, судья. Менә аның вазифасы нәкъ шушы ирләр һәм хатыннар арасында аларның мәсьәләләрен хәл итү, гаилә мәсьәләсен хәл итү. Һәм беренче чиратта шушы күп хатыннары булган ирләрнең мәсьәләләрен хәл итү. Димәк, бу тарихта булган әйбер. Безнең татар халкында шуңа күрә монда әйтмәгез, татарга хас түгел, татарларда бу булган әйбер түгел ди. Әйтик, мәсәлән, христиан диненә кире килсәк. Христиан динендә күп хатынлылык булган микән соң? Инде әгәр дә уйлап карасак, бүгенге көндә христиан дине бер хатын белән генә торырга куша. Аның белән мәсәлән чиркәүгә барасың да, аннан соң инде син хәтта аның белән аерыла да алмыйсың. Ул үлсә генә яки монахиня булса гына син башка хатын ала аласың. Шуңа күрә урыс патшалары алар хатыннарын, чәчләрен кырганнар да чиркәүгә монахиня итеп көчләп җибәргәннәр икенче хатын алыр өчен. Әмма әгәр дә Библиягә карасак, Сөләйман галәйһиссәламның, Сөләйман ул христианнар динендәге бик ихтирам ителгән пәйгамбәр, царь Соломон. 1000 хатыны була һәм 1000 җариясе була. Дауд галәйһиссәламның 99 хатыны була, царь Давид. Һәм башкасы, һәр бер пәйгамбәрнең диярлек анда шундый хатыннары, шул сандагы хатыннары күбрәк, әзрәк. Һәм инде әгәр дә без тарихны карап килсәк, ислам диненә кадәр хатыннарның саны гомумән чикләнмәгән. Ул монда да шулай булган, ул шулай булган рус халкында да, ул шулай булган төрки халыкта да, җир шарының бөтен төбәкләрендә. Ислам дине генә чикли хатыннарның санын 4кә калдыра. Димәк, ислам дине күп хатынлылыкны чикләгән дин, рөхсәт иткән түгел, чикләгән дин. Уйлап карагыз әле нинди кызык. Менә шушы 4 хатыннан да артыгракны, күбрәкне аларга ислам дине рөхсәт итми. Без аны хәзер карыйбыз, 4 хатынга кадәр аларга рөхсәт ди. Әмма ислам дине шушы кагыйдәне керткәндә, ул 4 хатыннан артыгракны рөхсәт итми. Ягъни бу гарәпләр өчен, ул вакыттагы мөселманнар өчен чикләү булган, рөхсәт булмаган. Мөхтәрәм кардәшләр, бүгенге көндә ир кеше өчен 2-3 хатын кирәкме соң? Бүгенге көндә
дин тотмаган, гынахтан курыкмаган, мин моны авыз тутырып әйтә алам, 90% ирләр үз хатыннарына хыянат итәләр. Ул даими рәвештә хыянат булырга мөмкин, яки булырга мөмкин 1-2 тапкыр хаталанып, баш китеп, гашыйк булып, уйнап шулай бит инде. Әмма 90% аларның бәлки күбрәктер дә үз хатыннарына хыянат итә. Кайбер хатыннар моны белә, кайбер хатыннар моны белмәмешкә салыша, кайберләре инде белмичә дә калырга мөмкин. Димәк, ир кешенең канында бар берничә хатынга омтылу. Ягъни үз хатыныннан тыш тагын кемгәдер кем карау. Бу аның табигатында, бу аның канында. Син моны хәләлләштермәсәң, ул аны зина кылып канагатьләндерәчәк үзен. Ягъни кем беләндер зина кылып йөриячәк. Бүгенге көндә әгәр дә син аңа икенче хатынны никахлашып, яки рәсми рәвештә алырга рөхсәт итмәсәң, ул йөриячәк каядыр читкә, димәк синең акчаң китәчәк читкә, игътибар читкә китә, үз хатыныңа, үз гаиләңгә син ялганлый башлыйсың. Ул гына түгел, бу бит зина кылу тормышка, эшкә, тормышның, малның бәрәкәтенә тәэсир итәчәк. Ягъни менә шушы зыян килеп чыгачак, зыян күренәчәк. Һәм зина кылып йөргән вакытта ул кем беләндер хыянат итә икән, ярый ул хатын-кыз кияүдә булмаса ди. Ләкин кияүдәге хатын булса, бу бит инде бөтенләй гынахлы әйбер. Бүгенге көндә Европада 50-60% ирләр кеше балаларын тәрбиялиләр, үзләре моны белмиләр икән. Чөнки хатыннары хыянат итү сәбәпле, кем беләндер, ниндидер ир белән хыянат итү сәбәпле шулай бит бала тапканнар башка ирдән. Һәм моны шушы үз иренеке дип күрсәтеп инде үстерәләр. Бу бит кытычкыч сан, 50-60%. Әле алай гына булса. Менә шуның эчендә әгәр дә ул хыянат иткән хатын-кыз кияүдә булса, аның зыяны тагын да күбрәк килеп чыга. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, менә бу табигаты бар кешенең шушы берничә хатынны алырга дигән. Бу мәҗбүри түгел. Әмма ир кеше алырга теләсә, моны чикләү бу очракта аңа һәм җәмгыятькә зыян китерәчәк. Аллаһы Тәгалә әйтә: 2-3-4 хатын алыгыз ди. Әгәр дә ала алмасагыз, гадел була алмасагыз, берне генә ди. Ягъни Аллаһы Тәгаләнең шушы аятына игътибар итегез әле. Ул бит әйтми, бер хатын алыгыз, 2-не, 3-не, 4-не алыгыз дип. Ул 2дән башлый. Алыгыз 2-не ди, алыгыз 3-не ди, алыгыз 4-не ди. Булдыра алмасагыз, берне алыгыз ди. Ягъни табигый халат бер түгел. Табигый халат 2-3-4. Ә менә инде табигый халатны булдыра алмасаң, гаделлегең булмаса, акчаң җитмәсә, кешең җитмәсә, берәү генә. Монсы минимум һәм монсы гафу итегез, зәгыйфлек булып санала икән. Ягъни тегеләрен булдыра алмагач, һич югында берәү дип, ягъни зәгыйфлек билгесе булып тора бу. Менә шуңа игътибар итәргә кирәк. Бүгенге көндә кызганычка каршы хәтта намаз укыган, яулык бәйләгән мөселман кызлары да ирләренә икенче хатын алуга каршы. Бу гаҗәп, чөнки алар Аллаһның кушканын үтәп намаз укый, Аллаһның кушканын үтәп яулык бәйлиләр. Ләкин нишләптер Аллаһның кушканын, ягъни икенче, өченче хатын алырга рөхсәт иткәнен кабул итә алмыйлар. Ислам динен илешләп кенә кабул итеп булмый. Аны кабул итәргә кирәк тулаем. Аллаһы Тәгалә ул бит ирдә түгел, ул хатында түгел. Әгәр дә ул рөхсәт иткән икән нәрсәдер, ул аның хикмәтен белгән. Шуңа күрә бүгенге көндә күп хатынлыкны рөхсәт итү, ягъни никах укыту, бу ир кешенең рәхәтлеге, азгынлыгын гына арттыру түгел бу. Бу читтә йөргән ялгыз хатын-кызны хатын итү. Аның хакы барлыкка килсен. Әгәр бала тапса, аның баласы да рәсми бала булсын. Шушы ир кешенең мирасына керә алсын. Һәм теге хатын да үзен минем ирем бар дип, сияркәм түгел, ирем бар дип әйтә алсын өчен эшләнгән. Бәлки ул аларның хукукын яклап, саклап кертелгән әйбердер. Мөхтәрәм кардәшләр, шунысын да төгәлләп әйтәсем килә. Ир кешегә күп проблема кирәкми. Гадәттә 2-3-4 хатын ул проблеманы арттыра дигән сүз. Акча мәсьәләсендә дә, игътибар мәсьәләсендә дә. Шуңа күрә, әгәр дә хатын-кызның ире башка хатынга караган икән, икенче, өченче хатын турында уйлый башлаган икән, аны ачуланырга ашыкмагыз. Үзегезгә сорау бирегез. Мин бу иремә нәрсә бирмәдем? Аңа нәрсә җитмәде? Миннән ул нәрсә күрми һәм нәрсә таба алмый? Менә шушы якларны төзәтсә хатын-кыз, бәлки ул икенче хатынга караудан да туктар иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.